Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Краннан нәрсә агам, шалысуы ничәче тарту этабын үтә. Толпаннар һаман актив һәм агрессив. Бүҗәкләр сабыйларның күз кабаклары эшенә кирип ябышкан. Шалы ТВ-га 30, күңелгә 25 Шалы телевидениесе һәм радиосы гөрләтеп юбилейларын билгеләп үтте. Шалыга республикабызның тарифлар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре делегациясе килде. Эш визиты барышында белгечләре Шалы су каналы һәм ТЭЦ предприятиеләрендә булдылар. Беренче объектта безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Бу чистарту корылмалары бирегә сәнәгать һәм хуҗалыктагы пычрак сулар ага. Алар төп канализация коллектора аша килә. Соңыннан механик биологик чистарту аша уза. Иң ахырда елгага агызыла. Белгечләр җентекләп лабораториядә су сыйфатын тикшерәләр. Сегодня мы отобрали на нитрит ионы, на показатели химическое потребление кислорода, биохимическое потребление кислорода и на нефтепродукты. Монысы инде су чистарту станциясе. Суны Кама елгасыннан 20 метр тирәнлектән алалар. Шупшардан комнан арындырып, ультрашәмәхән нурланыш ярдәмендә берничә этапта чистарталар. Елга су эчәргә ярашлыга әйләнә ди белгечләр. Шунысы бар, торбалар гына инде искергән. У нас вода, которая уходит от станции очистки воды, она проходит вторичное загрязнение по трубопроводам. Наша задача сегодня провести санацию этих трубопроводов методом цементно-песочного покрытия, который дает нам возможность получить качественную воду потребителям на местах уже. Шалы суының сыйфаты дөньяви стандартларга туры килә ди белгечләр. Моңарчы суны хлор белән чистартсалар, хәзер исә гипохлорид натрий кулланыла. Белгечләр әйтүенчә, бүген су тарифлары Шалыда түбән дәрәҗәдә. В Челноводоканале, как мы знаем, вводится как раз за счет инвестпрограммы новое оборудование, производится реконструкция. Данные объекты ставятся на баланс, что, соответственно, увеличивает амортизационное отчисление. Соответственно, это влияет на уровень тарифов. Делегация Шалы җылылык электр үзәгенә дә юл тотты. Соңыннан тарифлар буенча дәүләт комитеты коллегиясе утырышы узды. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей. Яңалыклар. Толпаннар һаманда активлык күрсәтә. Бу юлы табиблар ярдәме 3 һәм 5 яшьлек балаларга кирәк булды. Толпаннар сабыйларның күз кабакларының эченә үк кирип ябышкан. Кама балалары медицина үзәгендә теркәлгән бу беренче шундый очрак. Тулырак киләсе материалда. Сабыйның берсенә толпан авылда булганда кадала, икенче балага бакчада ял иткәндә эләгән. Балаларның ата-аналары тизрәк табибларга мөрәҗәгать итә. У нас было 2 обращения детишек, которых укусил клещ в область глаза, точнее, если сказать, веки глаз, на границе слизистой и кожи. Их извлекли, клещей извлекли наши офтальмологи, клещи были направлены на исследования. Табиблар бу беренче шундый очракты. Толпанның күз кабагының эчке ягына кирип кадалуын хәтта балаларның ата-аналары да сизми. Мальчик жаловался несколько дней на боли в глазу и на чувство инородного тела. При осмотре и выворите верхнего века было обнаружено на конъюнктиве инородное тело в виде насекомого. Потом при приближении микроскопа рассмотрении его было предположено, что это клещ. Балаларга толпан энцефалитына каршы вакцина ясыйлар. Хәзер алар инфекция табибларында тикшерүне үтәргә тиеш булачак. Искәртергә кирәк. Быел толпаннардан зыян күрүче балалар шактый. Инде 316 балага медицина ярдәме күрсәтелгән. Узган ел бу сан 259 иде. Толпаннар активлашуының икенче этабы якынлаша. Ул сентябрь-октябрь айларына туры килә. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов. Яңалыклар. Әгәр сездә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 839 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Татар эстрадасының танылган җырчылары, сюрпризлар, зәвыклы бүләкләр һәм иң мөһиме яхшы кәеф Шалы ТВ телеканалы белән күңел радиосы юбилейларын зурлап билгеләп үтте. Залда алма төшәр урында юк иде. Бәйрәм кичәсенә килә алмаганнар игътибарына киләсе сюжетны тәкъдим итәбез. Сара Садыкова концерттар залы халык белән шыгрым тулы иде. Юбилей кичәсен зарыгып көтеп алдык ди Шалы халкы. Концерт программасы бер тулкында барды.
радиокомпания бәйрәменә татар эстрадасының танылган җырчылары чакырылды иде. Хәтта ерак араларны якын итеп башка шәһәрләрдән дә килүче кунаклар булды. Мы даже из Москвы приехали. Из Москвы приехали? Да. Специально ради нас? Специально ради концерта, да. Друзьям купили. По радио услышала. Купили Вот по телефону слушаю я Кюнина радиосын, да? Услышала и вот купили билет и приехали. Мы вообще приехали с города Уфы. Сегодня полный зал гостей, я смотрю. Да, специально приехали на этот концерт, услышали вот буквально в субботу об этом концерте. Быстро-быстро по интернету приобрели билеты и приехали прямо буквально к началу, да. Желаем вам развития. И мы уверены, что так и будет. Потому что Татарстан — это впереди планеты всей. Бәйрәм сюрпризларга бай булды. Шалы ТВ телеканалы тарафыннан оештырылучы конкурста җиңүчеләрне тәбрикләделәр. Телеканалны котлап үзенчәлекле видео язма ясаучыларга сертификат тапшырылды. Моннан тыш алар һава торышын алып бару хукукына да ия булды. Почетное первое место достается заслуженно театру «Либертам». Бәйрәм кичәсе аеруча кызу булды. Гүзәл Уразова, Илсия Бәдретдинова, Марат Яруллин, Дәниф Шәрәфетдинов, Лилия Хәмитова һәм башка танылган җырчылар чыгыш ясады. Җыр моң 1 минутка да тынмады. Безне шулай һәрвакыт тамашачылар белән бәйләп торганыгыз өчен, җырларыбызны, иҗатыбызны халыкка күрсәтеп торганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Тагы да күп еллар радио телевидениебыз сөендіріп тұрсын, халқыбызны, безне сөендіріп тұрсын. Яхшы хәбәрләр генә булсын, матур җырлар гына яңгырасын. Күңел радиосына да, телевидениегә да зурдан-зур уңышлар телим. Яңа креатив программалар, яңа тыңлаучылар, яңа караучылар, яңа идеялар булсын. Иҗатта, хезмәттә бергә матур итеп узак еллар яшәргә насыйп булсын. Уңышлар. Бәйрәм кичәсендә Шалы ТВ һәм Күңел радиосының алдынгы хезмәткәрләрен дә котладылар. Татмедиа җитәкчелеге һәм мэр исеменнән рәхмәт хатлары тапшырылды. Бүген Шалы телевидениесе иң матур эшләп килгән телевидение дип әйтәсем килә. 30 ел дәврендә иң беренче башлап алар һаман да үсеп, халыкның көтеп алган телевидениесе кеше карап тора. Бүген көндә дә менә матди яктан, оборудование ягыннан булышып торабыз, ремонт ясап торабыз. Һаман үсеш ягында бара телекомпания. Концерт төнгә кадәр дәвам итте. Бәйрәмгә килгән кунакларның хәтта кайтасы да килмәйде. Шалы телеканалы һәм Күңел радиосының киләсе юбилейлары да шулай күркәм рәвештә Шалы халкы белән бергә үтәр дип ышанып калабыз. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Кирилл Хабзей. Яңалыклар. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Набережно-Челнинский педагогический колледж ведет прием абитуриентов на базе 9 классов. Проспект Раисы Беляева, 3. Телефон приемной комиссии 58 30 22.